Сабый туу һәр гаиләдә көтелгән зур сөенеч. Саба районында да күп еллардан бирле ел башында туган тәүге баланы тантаналы шартларда өенә озату гадәте яшәп килә. Районның Мишәбаш авылыннан Хәмитовлар гаиләсе дә нәкъ менә шушы вакыйга шаһитләре булдылар. Тулырак Раилә Галәвине язмасында. Мишәбаш авылыннан Хәмитовлар гаиләсе Саба бала тудыру йортына барысы бергәләп нәни кызлары Нәзирәне аларга килгәннәр. Игә кайту зур шатлык сөенче. Өстәвенә аларның бәбиләре районның демография тарихын ачып 2021 елда беренче булып туа. Хәмитовларның сабый туу шатлыгын уртаклашып бирегә башкарма комитет җитәкчесе урынбасары Марат Кәримов, ЗАГС идарәсе башлыгы Алсу Шәһидинова да килде. Алар гаиләгә район җитәкчелеге исеменнән күп күчтәнәчләр тапшырдылар. Ашу әзерләгәндә хатын-кызның кул алмашы булган бу электр техникаларын Энҗе белән Нәзир шатланып кабул иттеләр. Yıllarımız mol uğraşlı kilsen, sabırlarımız kul bulsun, ayrılılar, aile taraflarımızın ez bulsun, bulmasın, barımızda sağ selamet bulup, hem şuşu bala tüplü ayağı bilen dünyaya gelip bizim şuşu Hamitovlar ailesinin indi bizge tendensiya, trend zadavaytıp degende küp balalı, mol uğraşlı yıllar bulsun. ЗАГС идарәсе башлыгы матур теләкләрен җиткергәннән соң әни кешегә кызының туу таныклыгын тапшырды. Шулай итеп аларның 2 яшьлек улы кызлары Нәзилә дә апай булды. Менә хәзер тагын икенче кызыбыз булды. Аллага шөкер. Исән сау булсыннар икесе дә, бәхетле булсыннар, авыртмасыннар. Тагын килергә язсын. Гаилә башлыгы Нәзир авылда Саба җәмгыяте филиалында хезмәт куя. Ипотека программасында катнашып, үз йортларын салдыру ниятләре бар. Документларын тапшырганнар инде. Гаилә ишәйгәннән соң бу мәсьәлә тизләнер дигән ышанычлары бар. Менә олы кызыбызга иптәш булды яңадан, уйнарга бергә. Әнисенә бик зур рәхмәт. Аныкларыбызны бик яратабыз. Исән сау, тигезлек белән, саулык, сәламәтлек белән үссеннәр инде. Бала тудыру йортында туган һәр сабыйны көтеп алабыз ди табиб, акушер-гинеколог Флора Биктова. Яңа елның бүгенге көненә биредә 2 сабый туган. Ел дәвамында бу саннар әлбәттә күпкә үсәр. Безнең хәзерге вакытта менә бүгенге көнгә 179 кеше учетта басып тора. Бүгенге көнгә алар инде менә кайсы таба, кайсы яңадан баса. Быел инде мин үзебезнең хатыннарыбыз былтырга караганда әзрәк булгандыр дип уйламыйм. Шул бер тирәдер инде ул. Безнең бала туу йортында бөтен уңайлар тагын бар. Үзе җылы, үзе чиста. Безнең коллективыбыз, медработникларыбыз бик акыллы, бик уңганнар. Саба бала тудыру бүлегенең 2021 ел статистикасын ачып җибәргән Хәмитова Нәзирә Нәзир кызының аягы җиңел булсын. Районыбызда ел дәвамында бик күп бәхетле кызлар, малайлар тусын.